Менә инде сез авыл романтикасы дисез. Ләкин инде авыл романтикасы да ул хәзер бит инде гомумән башка. Менә без бүген сезнең белән шын авылдан, минем аяк киемнәрем чиста иде. Хәзер инде чиста түгел, чөнки без менә шын авылда нәрсә, моннан бер кайда да китеп булмый, ләкин монда да татарлар яши җәмәгать. Ульян өлкәсе Татар Сайманы авылында, аның әле Чуваш Сайманында хәзер бар. Элек бер авыл булган, Сайман гына булган. Һәм күпер аркылы гына Чувашлар тора. Татар кайда, Чуваш шунда диләр. Чөнки әлеге никтер менә Чувашлар белән, әлеге милләт белән татар гөл, дус, гөл янәшә ярдәмләшеп яшәгән. Без сезгә татар халкының, Сайман авылындагы татар халкының бүгенгесен сөйләрбез, үткәнгесен сөйләрбез һәм әлеге авыл белән сезне таныштырырбыз. Саумысыз милләттәшләр, башлыйбыз. Татар Сайманы авылы безне яңгырлары белән каршы алса да, авылның матурлыгын ул барыбер яшерә алмый инде. Монда килеп элеккәч үзеңне элекке помещиклар булган шәһәрдә сыман хис итәсең. Менә хәзер борылыштан җигүле атлар өстерәгән карета пәйда булыр сыман. Ә кешеләр ашыкмый гына урам буйлап атлый. Салмак кына баш иеп исәнләшеп китәләр. Көчле тарихи авыл икәне һавасыннан ук сизелә. Петербургтагы сыман һава торышы бит. Тик капка төбенә чыккан яулыклы әбиләр генә безне бераз җиргә төшереп, сез бит татар авылында дип искәртә. Бу факт күңелгә тагын бер җылылык өсти. Кайларда эшләдегез гомер буе? Кем булып? Кая? Кайларда эшләдегез дим. Тайларда? Кайларда, кайда? Кем булып эшләдегез? Куйларда. Әй. Багучы, мугарчыбычы. Без мин эшләмәдем, мин школда техничка 20 ел эшләдем. Ага. Менә зарланалар, халык газ юк дип зарлана. Газ юк, кайнамыйбыз. Газ бирсәләр әлбәттә, тагын бер 10 ел, бер 5 ел торыр иде. Мин хәзер 94-тә. 94? 94. Так, миннән ничә тапкыр? Өлкән микән? Тагын күпме яшәргә микән миңа 94-кә? Мин яшәмәдем шулай. Аяк өстә көлеп, сөйләп, йырлап, бычлай тор. Мин шулай эштән чыктым. Җырлапмы? Йырлап, уйнап, көлеп, батырап, беләкүшем. Бу күршегез? Исемегез ничек? Рафия. Ә сезнеке? Сезнең исемегез ничек? Минеке Рафия, аныкы Гөлйөзем. Ә сез Гөлйөзем? Гөлйөзем. Рафия. Да, Завьезем генә. Каршы кабак батыр. Сез әйтәсез ни дип, җырлап яшәдек дип, инде җырлар җырладыгыз инде. Рафия. Багатай бер яхшымыгын икәү йырлыйык. Йырла. Әйдә. Кычкырмынчы гына. Әйдә ниндине? Белмим бит нинди яхшыдыр. Ниндине бел? Шәмә койтыма берне йырла. Койту начар дигәнне аңлата инде. Да. Төркчә көтү була. И көтү. Яхшы көтү начар. Менә кайбер җирләрдә начарына көтү дип әйтәләр. Менә монда мәсәлән. Нинди җыр җырлыйбыз? Син утырсаң яннарыма, ял булыр җаннарым. Әбиләр һәр чак бездән күбрәк беләләр сыман. Шуңа бер каяда ашыкмыйлар. Сайман 1565 елда барлыкка килә. Сайман килүе буенча Казан артыннан без шулай дип теге ниттек, аңладык, потому что безгә иң беренче килгән халык Сайманныкылар, вот Гзюнов, Гзин, алар каядыр Татария белән ни Башкирия ниендә арасында вот шундый ниләр теге кочевниклар, вот шундый исемнәр, фамилиялар аларныкы. Вот шул Газюнов бездә фамилия, Аббасов аннан килгәннәр, Биктимиров, вот шундый фамилиялар килеп иң беренче урнаша. Сайман икенче Мәскәү дигән әйтем дә булган, чөнки ул бик зур була. 4 чакрымнан артык сузылган ул бүгенге көндә дә. 5000-гә якын кешесе була. Чыннан да, авыл буларак матур бит ул. Һәр кунакка да мин матур дип тора. Беренче вакытта Сайман авылы 5 чакрым читтәрәк була. Бу һәм башка фактлар турында Мәүлид абый безгә бәйнә сөйләде. Авылда шул хәтле тирән хәтерле.
вак кына детальләрне, исем, елларны истә тотучы кешеләр бар бит, авыл хәтере. Татар Сайманы мәчетләре аерым бер игътибарга лаек. Әлеге мәчеттән мәдәният йорты ясыйлар. Ләкин мәдәният йорты булса да, аның мәчет икәне аңлашыла әллә каян. Хәтта үтеп барган читтән килгән кеше өчен дә. Менә бу тәрәзләре буенча беренче чиратта, рәвеше буенча, тыш кыяфәте буенча һәм татар халкы барыбер бит ул иртәме, соңмы үзенекен эшли торган кеше. Әлбәттә, совет вакыты, совет чоры беткәч, 1990 елларда мәдәният йорты барыбер кирәк, яңаны салуның мәгънәсе юк, чөнки ул үз ролен үти. Авыл халкы шул ук тирәдә юл аркылы гына тагын бер мәчет салып чыга. Мондый мәчетләрне бай һәм укымышлы халык сала ала. Бу хакта өйләрнең бизәлеше дә сөйли. Ул орнаментлар игътибардан читтә калмый әлбәттә. Мондый ишегалларында авылда еш күреп була. Алар капкадан кирмичә туры урамга чыга торган. Йөри торгач, без тагын бер шундый матур өйләрнең берсенә дә килеп җиттек. Бу Садретдин Алмаевның йорты. Әлеге йортта Садретдин Алмаевның гаиләсе тора. Бик зирәк кенә, зәвыклы гына, зыялы гына егете Мәхмүд атлы була. Шул егетне күреп алып, Мөхәммәтҗан Каримов дигән зур сәүдәгәр, типографиялар, китаплар белән бәйле байып киткән сәүдәгәр, ул үзе моннан ерак түгел, Ширкиле авылыннан муллалар белән аралашып, әлеге егет турында белә һәм аны үзе белән Казанга алып китә. Казанда аны әлбәттә инде кая булсын, ул вакыттагы бүтән татар дөньясының нуры, кояшы булган, гыйлем чыганагы булган Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга бирә. Бөек татар типографиясының атасы булган Мөхәммәтҗан Каримовның уң кулына һәм иң яхшы ярдәмчесенә әверелә. Нәкъ менә татар басмасы һәм татар китапларының таралып китүе, гомумән татар халкының шул хәтле зыялы һәм укымышлы булуы нәкъ менә Мәхмүд Алмаевка бәйле. Ә ул Сайман егете булып чыкты. Он 16 гасыр уртасында халык иреклеккә, җиңелрәк тормышка, шукындырудан качып, бу якларга килеп урнаша. Бик күп агыламында халык һәм халыкның каймагы агыла. Менә шуны әйтергә кирәк, монда килеп утыруга гади халык кына килеп утырмый. Монда авыл халкы белән бер рәттән бүтән интеллигенция да килеп утыра. Шул ук муллалар, шул ук мөгаллимнәр, остазлар, әлеге җирләрдән бик күп кенә галимнәр чыккан. Укытучылар чыккан, атаклы муллалар, ишан хәзрәтләр чыккан була. Менә шул нәрсәдә, шул күренештә бу авылның ниндидер Ульян өлкәсенең гыйлем учагы булуы да әлеге җирләргә, әлеге авылга якын тирәдәге авыллардан халыкны тартып китерә. Нәкъ менә шул сәбәпле авыл бик тиз үсеп китә. Бүгенге көннәрдә дә Сайман авылыннан чыккан зур кешеләр, профессорлар, директорларның саны байтак. Шунсы да куандыра. Алар арасында авыл турында уйлап, кайгыртып яшәүчеләр дә бар. Кәрим әфәнде дә шундыйлардан. Үзе атаклы хирург, аптекалар шелтәре хуҗасы, ләкин ул туган авылына тугры. Мен бу авылдан үстем, чыктым. Мен үзем ничегәтергә душа чувствую, что мен авылга должен, шуңа кирә. Мен берче тырышам булышырга авылга, но мен янымда бик якын дусларым бар. Абдулманов, Харис Хасянов, Салеков Рустем, Кайсаратуры без булышабыз жинау, мәчетләргә кушылышабыз. Проблемалар бар районда всегда булышабыз. Школалар организовать без татар телен. По идее, это авылга, ярларга. Авылга булышып кына файда бар микән? Ну, булышу берче файда булмый, но тем не менее булышырга кирәк. Файда берче булмый. Качан рәхмәт әйтмиләр, но тем не менее булышырга кирәк. Пока мен живой, мен авылга булышырмын. Ярдәм итүчеләр күп булса да, тик
Сайман дегене зур авыл булса да, ләкин шундый ук зур бер проблемасы бар. Бу проблема турында һәр ий каршында иелгән утыннар сөйләп тора. Яки ий каршында инде, яки йортта. Ни өчен дигәндә, авылда 21 гасырда әле һаман газ юк. Авыл халкы зарлана, авыл халкына әлбәттә газ кирәк, чөнки бу тормышны җиңеләйтеп җибәрер иде. Бәлки әлеге авыл шул хәтле тиз кимемәс тә иде, халык ул хәтле китмәс тә иде, ашыкмас та иде китергә. Менә шундый проблемалары бар, шанлы булган үткәне, әйдәгез киләчәге дә шундый данлыклы булсын иде инде. Әз генә тырышып карыйк, мөхтәрәм түрәләребез. Әйе, менә авылда газ булмавы чыннан да уңайсызлыклар тудыра. Халык тазарлана әлбәттә. Шунда йөри яратылар, вот була. И вот була инде без җиттем 60 ят инде. Газ юк һаман. Юк, 60 яшыма җиттем инде, мин бу авылны көтөгөл, килгән кеше. Мин инде монда 35 ел көтәм газ. Һаман юк. Һаман юк. Аларны да ишетерләр дип ышанабыз. Безне якын арада газ кертеләчәк дип ышандырдылар. Чыннан да гаҗәеп авыл бит бу. 500 елга якын тарихы. Укымышлы халкы, атаклы уллары һәм кызлары белән горурлана ала бит ул. Зөлфәт Хәкимнең үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам дигән сүзләрен Татар Сайманы авылына да әйтәсе килә. Бик зыялы да, укымышлы да, зирәк тә халкы булды Сайманның. Әлеге авылда мурзалар, әлеге авылда мөгаллимнәр, әлеге авылда укымышлы муллалар була. Тик шуңа карамастан да, авыл нинди генә зур булса да, бүгенгесе көндә күп очракта милләтне дә саклап калыр өчен кайчак аның турында кайгыртырга кирәк. Гади халык турында кайгыртырга кирәк. Шул очракта милләт тә рәхәтрәк яшәгән очракта авыл яшәячәк. Шундый теләкләр белән китәбез без әлеге авылдан. Дуга кылып, теләкләр теләп дуга кылып, теләкләр теләгәндәй бу авылдан китәбез. Һәм инде икенче тапкырымында килгәндә аның хәле яхшырак, халкы бәхетлерәк булсын дип теләп калабыз. Нәрсә дисәң дә, монда да безнең халкыбыз яши. Һәм без аларның тормышы белән сезне таныштырдык. Юлыбыз дәвам итә. Сезнең белән хушлашмыйбыз, киләсе очрашуларга кадәр дип теләп калабыз.